535 нче хәдис Ган ибн Гумара аннаху кала ли Хумран ибн Абан ма манагака ан тусаллия фи джамагати. Ибн Гумар хәбәр итә, ул бер вакыт бер кешедән сорый, әйтә, син ди, сиңа җәмәгать белән намаз укырга, ник җәмәгать белән намаз укымадың ди. Җәмәгать белән намаз укырга сиңа ни тыйды ди. Кала кад саллайту яумал җумгати фил җәмәгати ас-субх. Бу кеше дә юк ди, ягъни ул укыган була. Мин ди, җомга җәмәгать белән бу җомга көн була инде, мин иртәнге намазны җәмәгать белән укыдым ди. Җәмәгать белән укыдым ди. Кала ау ма балагака анна an-nabiy саллаллаһу алейһи ва саллям кал Афдалус салавати гиндаллахи салату субхи яумәл җумгати фил җамаа. Шунда инде Ибн Гумар бу кешене сөендермәкче була. Җомга көнне җәмәгать белән укыган намазның әҗер савабын җиткерә аңа. Әйтә, син ди, пәйгамбәр, әллә пәйгамбәребезнең болай дип әйткәнен ишетмәдеңме ди? Фарыз намазларыннан иң яхшы намаз ул җомга көнне җәмәгать белән укылган иртәнге намаз. Җомга көнендә җәмәгать белән укылган иртәнге намаз. Шуңа күрә фарыз намазларның иң яхшысы кайчан? Җомга көнендә җәмәгать белән иртә укыган намаз. Субханаллах, күп чакта шайтан кешеләрне нәкъ җомга көнне иртәнге намазга йоклата. Йоклата. Ни өчен? Кеше шушы әҗер савапны алмасын өчен. Шуңа күрә э, җомга көнне болай ир кеше биш намазын җәмәгать белән укырга тиеш, укырга тиеш. Ләкин җомга көнне иртәнге намазга барганда шушы әҗер савапны онытмагыз. Иң яхшы намаз җәмәгать белән укыган иртәнге намаз җомга көнендә. Аллаһу алям.